Кунак бит шоу тапшыруын, дуслар, бүген без үзебез алып барырга булды. Мин дә Кыш бабай булып кирим әле. Эй, Кыш бабай, үзең хәйләкәр, үзең тылсымчы икәнсең. Син менә кунак бит шоуны ничек менә серле таягыңнан башка алып барырга җыендың әле? Ауропа стилендәге арт сәхнә, көтелмәгән текә сораулар, шаккатыргыч викторина биремнәре, шәп кунак белән җырлы әңгәмә. Бүген бездә кунакта бәйрәмчә бизәлгән студиябездә үтә сәләтле, талантлы, уңган булган балалар. Эфирда Кунак бит шоу.